Зейбасу кырларында урып җыю эшләре тулы көченә бара. Көннәрнең аяз һәм коры булуы эшне тоткарлыксыз алып барырга мөмкинлек бирә. Диңгез кебек күкрәп утырган иген кырларында суктырыласы мәйданнар күләме көннән-көн кими. Баграж җитештерү комплексының Сармаш бүлекчәсендә игенчеләр көзге бодай суктыру белән мәшгульләр. Бүлекчәдә бөртеклеләр 4150 гектар мәйданда үстерелгән. Комбайннарга да эшләү шартлары да тудырылган. Көнгә 2 тапкыр басуда койнар ашатабыз. Сварка, су басуна эшкәртү агрегатлары инде ул теге төрле случайлар булырга может, шуның өчен инде барсы да. Комбайнерлар барсы да хәзер беренче җилларын гына түгел, менә мин белә белгәннән бирле эшлиләр инде. 192 гектар майдан биләүче көзге бодай басуында 4 комбайн эшли, контроль суктырып карау гектарыннан 48 центнер уңыш күрсәткән. Бөртеклеләрнең дымлылыгы нормага туры килә. Шуңа күрә комбайннарда җиңел бара, хәтта эшләгәннәренә күздә иярми. Уңыш мул булгач, комбайн бункерда тиз тула. КАМАЗ машиналары суктырылган икмәкне элеваторына илтә. Нәфис Насыров 4-нче сезон икмәк ташуда. Уңыш әйбәт була быел, Алла боерса. Әйбәт күренә. Төрлечә, кайбер көнне 5-3 була. Комбайнчыларның һәр минуты исәптә, техникалар туктап тормый. Руслан Хайруллин 2013 елдан бирле комбайн штурвалы артында. Тәҗрибәле комбайнчы 14 000 центнер ашлык суктыруга ирешкән. Алар әйбәт, Аллага шөкер. Уңышлар әйбәт быел. Урожай да әйбәт. Алай юк. Тоткарлыклар да юк, нормально. Район буенча бөртеклеләр барлык мәйданның 41%-ында җыеп алынган. 1 гектардан уртача уңыш 49,4 центнер тәшкил итә. Икмәк булса җирдә була ди халык. Иң мөһиме уңышны яңгырларга кадәр югалтуларсыз җыеп алырга исәпләре. Урып җыю эшләрен республикада беренчеләрдән булып башлап җибәргән районыбыз уңыш күләме буенча да алдынгылыкны бирми. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.